Календарда сентябрь, көз. Артистларыбызның яңа сезон ачылышы, яңа җырлар белән яңа клиплар, яңа сәхнә образлар белән кабат бал кучыры. Ә без хит парадыбызда язни, җәйни, көзни аларның шул яңалыклары белән сезне таныштырып барабыз. Менә бу атнада да музыкаль каймак хитлар парадында атналык нәтиҗәләр ясап, хит парадның лидерлары белән бергә танышырбыз. Хәерле көн, әссәламу алейкум дуслар. Эфирда музыкаль каймак хит парады һәм сезнең белән мин Алиса Җамалиева. Бу атнада музыкаль каймакны 15нче урыннан Йөрәгем яна җыры белән Илназ Бах ачып җибәрер. Илназны бу сезонда сольник программасыннан тыш татарча солянка концертларында, Татар радиосының туган көнендә һәм афишаларны күзәтеп барсагыз, әле тагын бик күп концертларда күрә алырсыз. Йөрәгемнән кайнар хисләр, ургылы бага ага. Синең өчен генә яшим, шушы якты дөньяда. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Елмаюың кояш нуры, борчуларыма дәва. Ник ялындырган буласың, йөрәккә ясап яра. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Яратсаң син газаплама, пышылда кулагыма. Йөрәк күлгә әйләнә бит, сулар сип ялкынына. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Килче кил тутып кара. Килче кил тутып кара. Хит-парадның икенче премьерасы Ленар Яшиннән. Әлеге минутларда музыкаль каймакны караучы яшь кызлар экран каршына якынрак килеп, телевизор тавышын күбрәк ачып куярлар мөгаен. Чөнки Ленарны кызлар яраталар. Ленар Яшин дип татуировкалар ясыйлар, аңа мәхәббәт аңлатып социаль челтәрләрдә дә саллы гына хатлар язалар икән. light.
Башыма рәхмәт укыйм, очратканга сине юлымда. Бәхетемне читтән эзләмәдем, ул бит минем кулымда. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Бәхетлемен синең янда, елмаюлы җавап тыйганга. Ушка сыяр койнар йөрәгеңә, күпме караш назлар сыйганга. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа Сөюебез кимемәсен, сафлык булсын харча күңелдә. Урын алып чәчәк аттың йөрәгемнең түрендә. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Көзге сезонны Булат Бәйрәмов һәм Ләйсән Гыймаева өр-яңа клип белән ачып җибәрделәр. Клип безнең хит-парадка әле узган атнада гына кергән булса да, бүгенге көндә аны YouTube'та инде 7000-нән артык кеше карарга өлгергән. Клип алга таба да мондый темплар белән уңыш казануын дәвам итсә, бездә дә абсолют баскычка менеп җитәр. Әлегә 13нче урын. Мәртәбә гашык булдым бугай, мәртәбә йөрәк яныр күк. Синең генә назлы мәхәббәтең җаннарыма шифа табар күк. Мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне мәртәбә гүя уталды. Мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне мәртәбә гүя уталды. Соңгы тапкыр гашык булуымны сине күргәч көнә аңладым. Тик соңгысы булсын инде диеп, мәхәббәтем шулай сайладым. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне мәртәбә гүя уталды. Мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне мәртәбә гүя уталды. Быел Фирдус Тимаевның якын дусларының шактый зур проблемалары булып алган. Кайсының матди яктан, кайсының гаилә белән, кайсының тоткынлык белән бәйле булган. Проблемаларны без, Аллага шөкер, бергә җиңдек тә, шул рәвешле бердәмлекне дә сынадык ди Фирдус. Аның алдагы җитди тормышчан җыры да шул хәлләргә багышланган.
Turmuş iti jingel tügel Turmuş kulasa Nişler idim yanlarımda Dostlar bulmasa Kenlerimden nurlu kıyaş Benimde ayım Jilde jilken kışlı jilken Sin ulduz kayım Dostlar bulamı Turmuşta sana bulığına İlk vakitli kişigine Dostlarlarıma Şanlı sık yaktır olsun bir düzger bitese Dostu bulup geçte bulup Nekmizlik tese Kazay Gençler işi Birleştirmeyi bizde baylık Beyle bir mallar Kayın şatlıklar Bülüşüp tartılgan canlar Kulpçu belki birişmedik Biz bir akıllar Kılışı kalkan bulabız Kalkınsa yakılar Dostlar bulamı Tırmışta sana bulığına İlk vakitli kişigine Dostlarlarıma Şanlı sıkaz kralsın bir rüzgar bitese Dostu bulup işte bulup Nekmizlik tese Kozan işi bir Parmi de var parmi Vakit para iş kuru kız bitten bir tabi Şındı sıçine tırmışta illik irteri Dostlukların asılı şunda şunda kişi Utka girir gezer bol simlısın işi Dostlar bulamı tırmışta sana ulığına İlk vakitli kişigine dostlarlarına Şanlı sıkat kralsın bir rüzgar bitese Dostu bulup geçte bulup nekmizlik tese Алда сүзібіз Мөнир Рахмаевның шақты үзенчәлекле қызықлы клибы турында булыр. Яшьләр арасында бүген популяр булган Instagram, Перископ шилтәрләрен берләштереп, Рахмаев грамм ясаганы үзенең клибына. Шәхсән миңа әлеге клип бик тә ошады. Сез дә битараф калмассыз дип ышанам. Карыйбыз. Әйтерсеңле күзгә карап Хушлаша кебек яшьлек Ә күңелдә булган дәртем 18-дәге кебек Ә мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30-га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Ә мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30-га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Шаулы дәрте яшьлегемне Һич җибәрәсем килми Ияреп яшьлек картыннан Күз яшьләрем тәгәри Ияреп яшьлек картыннан Күз яшьләрем тәгәри Ә мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30-га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Ә мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30-га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Узып барган яшьлегемне Ничек куып тотарга Кычкырам мин яшьлегемә Куша маңа туктарга Кычкырам мин яшьлегемә Куша маңа туктарга Ә мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30-га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Ә мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30-га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, дуслар булганда Мурат Гайсинның Яңа заман шоу программасы дәвам итә. Базарлы Матак, Пермь, Чаллы, Уфа шәһәрләрендә якын арада аны очратырга һәм концертларын тамаша кылырга була. Мурат сезне көтә. Ашыкма, бер үк ашыкма, хаталанма син
Meni toptam ondan canın xafalanmasın. Basa hürmet toplamaşı kovalanmasın. Meni kuydirip o'zingda yonimasin. Aşıkma bir kaşıkma hatalanmasın. Meni toptam ondan canın xafalanmasın. Basa hürmet toplamaşı kovalanmasın. Meni kuydirip o'zingda yonimasin. Külme benim hislerimden. Benim hatalarını kişip kilse eğer kışlarından. Kilmi kiyine birisi. Bulgana şu zarımınların şayan jillerge silersin. Anla benim hislerini. Eşli kurma bir hiç birisi. Tınla yüreğin girişi. Yukarılarına tınlamasın tınla canımla. Gaybetçiline orala suygen yarına. Tatlı süzlü yalaşı suzma koluna. Yuvalta kurversi evle yollarına. Külme benim hislerimden. Benim hatalarını kişip kilse eğer kışlarından. Kilmi kiyine bir isim. Bulgana şu zarımından şayan cillerge silersin. Anla benim hislerini. Eşli kurma bir hiç girisi. Tınla yüreğin girişi. Kızgı muzikal koymakta Jeyge жылы klip bilen Güzel Urazova. Olar da Ildar bilen gastrollerge çıkıp gitkenler. Jirchilarning gastrol turnelarından foto, video reportajlarını siz Instagram bitlerinde de qarab, tanışıp bora alasız. Әліге klipni qaragız. Oşrağansın birgenem, бәхет бүләк итәргә. Ашып күңел пәрдәсен, ягымлы итеп дәштең. Кеше яныма, кулыңны бир кулыма, мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа. Кеше яныма, кулыңны бир кулыма, мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа. Син күкләренең йолдызы, көннәремнең аязы, назга тулып йөрәктә кушылды синең көйгә. Кеше яныма, кулыңны бир кулыма, мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа. Кеше яныма, кулыңны бир кулыма, мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа. Яшигәле куанып, иң бәхетле пар булып, мәңге китмәсен, сөюеп шишмәсен. Кеше яныма, кулыңны бир кулыма, мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа. Кеше яныма, кулыңны бир кулыма, мәңге синдәеп яшәрмен нур сибеп юлларыңа. Jeyning iң койнар хитларын популяр җырчылар башкара. Бу яңа сезон. Бу зур татарча солянка. Иргә Мөнир Рахмаев, Әлфинә Әзгамова, Ришат Базлыахматов, Илсия Бадретдинова, Ландыш, Халида Бигичева, һәм Дүнә Тимергалиева, Фирдәүс Ямаев һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 29 сентябрь, Unix 297 43 77.
Концертның генераль спонсоры Зенит банк группасына кіруші Дивон кредит акционерлық банка. Бу бит коммуналь фатир күршеләре. Иркә 5 баласын үстерә. Илдар Ахматов сөйәркәсен яшерә. Ландышни Ваҗанова подъезд иранын юа. Венера Ганеева митинг оештыра. Артур Марат, Расим Низамов, Эльмира Сулейманова һәм башкалар бергәләшеп җыелышып президентка хат яза. Президент давай, фатир давай. Театраль Солянкага рәхим итегез. 23 сентябрь. Филармония 297 43 77. 6+. Татарша солянка в Оренбурге. 13 октября. Зал филармонии. Начало в 19:00. Шулай атналык хитлар белән таныша артистларыбыз турында сөйли музыкаль коймакның 8нче урынына да килеп җиткәнбез икән. Биредә халыкчан көйләр сузарга яратучы Вадим Захаров. Аның әнкәйләргә багышланган җыры бу атнада 2 позиция югары күтәрелде. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем, кайталмадым әнекәй бу юлы. Сагыныплар сәгатьләрне санап, көткәнсеңдер газиз улыңны. Көттермәсәк киде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Кайтты диеп уйлап куйгансыңдыр, җилләр кагылса да тәрәзгә. Алгансыңдыр әнкәй шәйләреңне, кайнарлатып ничә мәртәбә. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Кайткаласак иде, балаларны алып җыелып, бер кайда да бүтән табылмас ул әнкәй янындагы җылылык. Көттермәсәк иде әнкәйләрне, әрнемәсен әле җаннары. Кайтыйк әйдә, кайтып сөендерик, бәхетләргә булыр савабы. Җырчылар арасында менә шушы музыкаль коймак хитлар парадын алып баруга теләүчеләр шактый. Шуларның берсе Иркә. Ул моны яшерми дә, аның чынлап торып алып баручы буларак та үсәсе килә. Ни дисәң дә, тәҗрибәсе дә бар. Радио пульты белән танышты, шоу-биз тапшыруын алып барып камера белән дуслашты. Welcome музыкаль коймакка. Сандугач тау тирәгендә маңлана минем кышым, минем кышым. Миннән ерак-еракларга киттеңме әллә очып, әллә очып. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачтай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачым талларда,
aylarga aylarga Seni ketip yana yere Qaylarda sen qaylarda Sanduğaşım tallarda Gözlerim gel aylarda Sanduğaştay min mağlanam Sen seyeklim qaylarda Sanduğaşım tallarda Gözlerim gel aylarda Sanduğaşım tallarda Gözlerim gel aylarda Дилия Ахметшина быйыл бик тә Сочига, Новая волна фестиваленә барырга теләгән. Тик билгеле бер сәбәпләр аркасында бу баруы кичектерелгән. Киләсе елга булыр инде. Хәзер Ямле төркеме белән Turk Vision фестивалендә катнашырга әзерлек эшләрен алып барабыз, ди Дилия. Tatlı hisler bizediler günlerimni Sen kabızdın köpten söngen şemlerini Biz birge мәңгегә Син һәм мин Янып көю, җаным дию Бу безнең көткән шын сөю Юлыбыз бер булыр дие Min yuradım Şu sokmaktan Ekren birge atladık Biz birge мәңгегә Син һәм мин Янып көю, җаным дию Бу безнең көткән шын сөю Салкын килсә, давыл исә Җаннарда саклыйк шәмнәрне Күңел түренә салыйк Саф сөюне Татар эстрадасы артистларыннан кем фотосессияләрен еш ясый дип сорасагыз, мин Лилия Хайруллина дияр идем. Аның инстаграмын күзәтеп барсаң, гел яңа образда, яңа урыннан яңа профессиональ фотолар куя. Каян өлгерә, ничек еренми, белмим. Artlarımdan yerip Doydurdun sen Sen bit mine düşman Şeykeli Yok gerekmiş çıkma Yollarıma Yaratığın senin İkili Uçraşular gerek Dibeytesin Konasa da tiren yaralar Nişikine uzim
түгел генә интернет челтәрләренең берсендә Ландышның кыска сәхнә күлмәген рәхәтләнеп сүктеләр. Дөресрәге анда сүгүчеләр һәм хуплаучылар арасында батыл барды. Берәүләр ничегенде 3 бала анасы мондый күлмәк кия дисә, икенчеләре матур аякны ник яшерергә күрсәтсен, шуңа да ул җырчы диләр. Ә мин бу очракта нейтралитетны саклап, сезгә аның җырын тыңларга тәкъдим итәм. Иркәм йөргән серле бакчалардан кызыл чәчәк алып кулыма, мәхәббәткә юрап тажын үзәм, сибә киләм аны юлына ярата, яратмый, ярата, яратмый. Юк бу чәчәк дөрес аңлатмый, мөмкин түгел, иркәм яратмый, ярата, яратмый, ярата, яратмый. Юк бу чәчәк дөрес аңлатмый, мөмкин түгел, иркәм яратмый. Беләм инде, сөя бит ул мине, тик нигәдер йөрәк аңламый. Кулларына кызыл чәчәк алда, тагын бер кат сынап карада. Яратмый, ярата, яратмый, ярата. Менә монысы дөрес аңлата, йөрәк сагышларын тарата. Яратмый, ярата, яратмый, ярата. Менә монысы дөрес аңлата, йөрәк сагышларын тарата. Хит-парадыбызның бронза баскычында тиздән автоледи булырга җыенучы Регина Тимербулатова. Ул правага укый башлаган. Бар яңалыгым әлегә шул. Корбан бәйрәменә авылга кайтып килдем, корбан шалдырдык, бәлешләр пешердек, таба исе чыгардык ди. Син булганда җырлый күңелкәем сагынамын. Үзең китүгә ниләр җитә икән бу дөньяда яратышып гомер итүгә. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар. Яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар. Яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Елмаясың мине күрү белән мин төбеп, сине сагынган җылы кочагыңнан чыкмас идем, җибәрмәстә идем янымнан. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар. Яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар. Яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Хисләребез язларның ташкыны, кышларның акылыгы, паклагы. Яты сездән аңлашып яшәрбез, саклап мәхәббәтнең сафлыгын. Сине яратканга иңнәремдә канатлар, канатлар, канатлар. Яратам диюең җанны назлый кабатлар, кабатлар, кабатлар. Рамил Закиров шушы көннәрдә генә үз рекордын куеп, тәүлектән артык йокламый җыр язган һәм яздырган. Чөнки башкача берничек тә өлгерә алмыйм. Тиздән сольный программа белән гастрольләргә чыгып китәм ди. Шулай ул дәрт булгач, тәүлекнең 24 сәгате дә җитми башлый икән. Безнең инеш буенда сайрый гармон сыздырып, өеңдә
йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармун өзгән чагында уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Biz idek, biz 12 kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Dert бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Төшик шишмә буена бергә кичке уенга. Күмелсен шишмә буе дәртле җырларга моңга. Әйдә минем каршыма чак, син парлап биргә. Риза таңа канчы шулай шаярырга көлөргә. Biz idek, biz 12 kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Dərd бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Яшек дигән дәртебез, моң тулы күңелебез. Җырлар биюгә оста егетләр һәм кызлар без. Уйнап торсын гармуннар, агылсын дәртле моңнар. Шатлык нурына күмелеп атсыннар алсу таңнар. Biz idek, biz 12 kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Хәзер музыкаль каймакта абсолют хит. Шушы көздә өйләнергә җыенып йөрүче бизнесмен егет Винарис ил егет. Мәхәббәт булау үзенчә дип җырлап хит парадыбызның беренче урынын яулады. Афәрин, котлыйбыз һәм җырын тыңлыйбыз. Яратам дип әйтү белән әле мәхәббәт булмый. Мәхәббәт ул хыянәткә һич кашанда юл куймый. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул кышта түгел, аны тотып алырга. Шия түгел, ул мәхәббәт өзеп алып татырга. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Мәхәббәт кенә ул бер кайчанда онытылмый. Салкын сулар сибеп кенә аны сүндереп булмый. Мәхәббәт ул һәр кемгә дә килә икән үзенчә. Яшьлектә дә, картлыкта да була икән үзенчә. Шуның белән шул, дуслар, музыкаль каймак хит парады тамам. Эстрада вәкилләренең соңгы кайнар актуаль яңалыклар белән танышып чыктык. Сезнең белән эфирда мин, Алиса Җамалиева булдым. Исән сау булыгыз.